Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Татарстан яңа ғасыр каналында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Без бөтен дөнья татар конгрессының дөнья студиясыннан эшлибез. Бүген безнең программада Уасыл Шәйхрәзиев Новосибирск татарлары белән очрашты. Килгән елның үзебезнең планнарына карап, кулга кул төшеп, бергә барып өчен татар милләтен саклап калып, алга бару турында сөйләшү өчен. Шуңа күрә вот это главная задача. Агафуровлар каберлеге мәдәни мирас объектына кергән. Трос алып, бу зиратларны ничек тор күшерергә, яки үзгәртергә хәзер инде ярамый. Аны закон саклый. Кырым татарлары тарихының 3-нче томы дөнья күрде. Бу там айрып тора, монда мәдәниятка зур роль бирелә. Анда кырым татарларының орта гасыр музыкасы да бар, архитектурасы да бар. Оренбурлылар татар телен укыту мәсьәләсендә сынатмый. Кулай дәресләрдән соң, дәресләрдә лә вагизны миңа бик күп вакыт бирә иде. Зум аша бик күп әзерләнде. Бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезнең зур чаралары, башлангычлары хакында татар дөньясы яңалыкларында. Камилә Вәлиева Пекинда Олимпиадада чыгыш ясауын дәвам итәчәк. 13 февральдә 7 сәгать дәвамында спорт арбитраж суды әлеге мәсьәләне карады. Моңа кадәр фигуралашуучы Вәлиеваның 25 декабрьдә Россия чемпионаты вакытында тапшырган допинг тестында триметазидин булуы күрсәткән иде. Бу тыелган препарат булып санала. Қазақстанда татарлар үзәрен уңайлы хис итә дип белдерде Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Қазақстан президенты Қасым-Жомарт Токаев белән Қазан Кремлендә узган очрашуда. Бүген Қазақстанда 200 мең татар яши. Утырышта мәдәни һәм икътисади багланышлар турында сөйләштеләр. 2 ел дәвамында 2 республика арасында сәүдә 630 миллион доллар дәрәҗәсендә саклана диелде. Казанда Бөтендөнья татар конгрессында Татарстан төбәкчеләре җыелды. Чырашуда республиканың район авылларында язылган тарих турында сөйләштеләр. Моннан тыш, иң яхшы авыл музее Бөтен Россия бәйгесенә дә нәтиҗә ясалды. Әминәнең кияүгә чыгуы дигән Сибир татар мюзиклының премьерасы узды. Тамашаны Төмән шәһәренең татар мәдәни үзәгендә күрсәттеләр. Казан метросының яңа станцияләр атамалары өчен тавыш бирү тәмамланды. Аның нәтиҗәләренә күренгәнчә, ТССР 100 еллыгы, Академическая, Зеланд, Тулпар исемнәре иң күп тавыш чыгган. Әлеге атамалар станциягә биреләчәкме, әлегә төгәл әйтелми, моннан тыш Кылгали, Яратам, Шишмәле кебек вариантлар да күрсәтелгән иде. Тинчурин театры бинаның серле урыннары буйлап экскурсияга чакыра. Ул ике форматта узачак. Аның берсе театр музейында булса, икенчесе театрның иң серле урыннарында булыр дип көтелә. Мондый экскурсиялар шәршәмбе һәм шимбә көннәрендә сәгать көндезге 3-тә башланачак. Казанда мәгърифәтче дин галиме Галимҗан Барудинның тууына 165 ел тулу уңаеннан конференция узачак. 15 февраль көне Апанай мәчетендә Баруди язган китапның тәрҗемәсен тәкъдим итәчәкләр һәм аның мирасы турында фикер алышырга җыйналар. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессы Милли Шура рәисе Уасыл Шәйхрәзиев Россия Федерациясының 8 бүлгесендә эшлекле сәфәрдә булып кайтты. Новосибирск шәһәрендә ул татар иҗтимагый оешмалары активистлары белән очрашты. Новосибирск татарлары ниләр борчый? Шураның максаты нидә? Бу хакта киләсе сюжетта сөйләрбез. Сибир федераль округына кунаклар Төньяк Көнбатыш федераль округындагы сафарыннан соң тукталды. Татарстан премьер-министры урынбасары Новосибирск мәдәният министрлыгында федераль сабантуй уздыру, татар мәдәни үзәгенең яңа бинасын ачу кебек вакыйгаларга тукталды. Бу уртак эшчәнлек нәтиҗәсе дип ассызыклады Милли Шура рәисе. Здесь будет федеральное собрание. Мы специально пригласили всех руководителей автономии центров татар из федерального округа. Хотим и показать, и рассказать, и функциональность. И поэтому, в самом деле, это очень хороший пример для всей России. Чтобы познать страну или территорию другую, нам нужно, конечно, вообще-то с молодежью начинать. Утырышка төбәкләрдән килгән кунаклар борынгы Юрт Ор авылында Шот татарларының этномәдәни комплексына керде. Мөселман ядкәрләре күргәзмәсендә булудан да тәсирләнде алар.
Өзіңіз білесіңіз, бізге Томска первый келдірген, қазірді Новосибирскеге келдірген бек мұсымынлар шаттықта. Федераль округлардағы татар иштимағы ешмалары жетекшілері білен үш шырашулар 2018 елдан берлі өткәрілі. Бұл тұрышта Новосибирск, Кемерово, Томск, Иркутск ғакілері көрішті. Омск, Красноярск, Алтай краинан барлығы 70-ке яқын кіші қотнашты. Ишлікли оралашу татар юртында дәуім ете. Иманларын зұртарып, сенің тұрғында тарып, намазлар ұқып, исәнлік сауылық білен, бірәкетлі тұрмыш білен, қалер ұзықлар білен, ұзын ғұмырлар білен бұл дүниеде ешірген насип әйлі. Берген садақаларын қабыл ет өзіңі рахматыңдан қалдырма. Әлейкі бәсхар кәчмейін, бір рахматике әрхам рахамин, амин Аллаху Акбар. Ел өтіп кетті, барымызда исән сау. Мына көзімізге қарап, шушы өткен елға рахметлерді білдіріп, есен саулыққа шатланып, мына келген елінің өзіміздің пландарына қарап, қолға қол түсіп, бірге бару үшін, татар милләтін сақлап қалып, алға бару тұрында сөйлесу үшін. Жаңа қарап, вот это главная задача. Хочу вам пожелать сегодня хорошей работы, обменяться опытом. В Новосибирской области всегда татарские мероприятия вызывают повышенный интерес, потому что это всегда красочно, это всегда гостеприимно, всегда торжественно. Онлайн ұшырашуға бүтін дүния татар конгрессы вәкілері де қошыла. Илгиз Халиков қатнашушыларны ғамәлдегі проектлар білен таныштырды. Приближается 15 февраля. Это день рождения нашего национального героя, героя Советского Союза, лауреата Ленинской премии, поэта фронтовика Мусы Джалиля. Әмінде біздің әлігі бәйгі кем құлажайып 4-ші тапқа ұзғарыла. Анын қатнашылар соны сөз көрігіше 42 мүнген отып кетті орындағы елда. Әмінде қатнашылар арасында мені Сібір федерал округындағы сондарыны сөз көресіз. Татар иштимағы ешмалары вәкілләрі халқыбыздың ғыров әдетлеріне һәм мәдәниетіне бағышланған шараларының зор ұңыштан файдаланылын һәм һәр вақыт тамашачыларының көңілінә хуш келуін белгіләп өттілер. Умырзая фольклор коллективы үзләре яшәгән Омск өлкәсендә генә түгел, татар мәдәниятен яратучыларга яхшы таныш. Быел данлыкта ансамбльга 30 ел тула. Аның белән 12 ел инде вокал укытучысы Гөлфия Шәйхетдинова җитәкчелек итә. Аллах бирсә инде, бу авыр хәлләр бетсә, концертлар төзәбез. Концертлар авыллар буенча, бүтән шәһәрләр буенча гастроль. Әйе, аллах бирсә Төркиягә юлларыбыз Аллаһ Тәгалә насып итсә. 33 елдан артык милләтебезгә хезмәт итүче Омск өлкәсе Умырзая халык татар башкорт ансамбленә бүләк ителә. Рәхмәт. Хотелось бы именно их удивить и в то же время дать ту информацию, которая она была бы необходима. Не просто необходима, а может быть для обмена опытом. Может быть они своей какой-то информацией, как они у себя в регионах работают, какую ведут работу. Қонақларына шыннан да тәжірибелері зор екен. Мәселен, ресурслар шикле болған шарттарда нәтижелі ішті нешік ұйыштырыға? Ну, мы, конечно, будем делиться опытом работы за последний прошлый год, что мы сделали, как мы существуем в условиях пандемии, что мы можем делать с минимальным количеством ресурсов, потому что у нас нет государственного финансирования, нет большой какой-либо медицинской поддержки. То есть, по сути дела, организация существует за счет средств активистов и за счет грантовых проектов. Утырыш ахырында Милли Шора рәйсе ислам динен рәсми қобыл етуге 1100 ел тулу ұңайынан узашақ шаралар торында сөйледі. Бұйыл бүтін дүния татар конгресі ұйышуға 30 ел тулуын ескертті. Татар халқы мәңгілік ұсын үшін тіліміз, дініміз, милли кейімдеріміз, ризықларымыз, бүтін бәйрәмдеріміз, жырларымыз, шығырларымыз, китапларымыз, балаларымыз, әбиләріміз деп айтамыз. Шуңа күрә шуның үшін тырышып эшләйбез и шуның үшін инде бик зур рәхмәт. Новосибирск өлкәсеннән Елена Сафиуллина, татарлар. Конгресстан 1992 елда ұйыштырыл татар дүниясы үшін бик әһәмиәтле нәрсә болды. Чөнки беренче яктан без бөтен дөньяда, дөньяның төрле почмакларында татар бар икәнен белдек.
конкрет кешеләр белән беләбез. Активлар, алар төрле дәрәҗәле кешеләр. Аларны беләбез. Казанда күрешә алабыз бер яктан. Икенче яктан без бер-беребезнең тәҗрибә белән аралаша алабыз. Бөтен дөнья татарлары берләшеп без бер-беребезне бер халык итеп сизә башладык. Менә бу бик әйбәт нәрсә. Һәм менә шушы елларда барган конгрессның хәрәкәте, аның башында Индус Ризакович Тагиров булды. Аны да хәтерләйм мин. Оның белән оралышып башладым бу эшне. Аннан соң Ирина Зюр Закиров белән бик батыр эшләдек еллар буена. Хәзер инде менә Василий Габдулгаязович белән бергә. Аннан соң әйтәсе килә, менә сезнең шулай килеп, бөтен дөньяның төрле җирләрендә шундый кешеләрне төшереп, аларны күрсәтү, ул шулай ук бик зур истәлек булып кала. Безнең өчен дә, сезнең өчен дә, һәм ул киләчәктәге кешеләргә, безнең яшьләргә зур истәлек һәм киләчәктә дә менә шушы рухны сакларга ярдәм итәр дип ышанып калабыз. Үземнең яктан күп сәлам җибәрәсе килә Татарстанга да, үземнең теге дусларга, туганнарга, бөтен дөньядагы, үзебезнең Баулы районында да, үземнең туганнар, дусларга быел безнең классташларга очрашу юлы 55 ел мәктәп бетерергә. Аларга да сәлам җибәрәсе килә, чөнки быел менә шундый зур чаралар, зур юбилейлар. Еллар матур булсын, исән сау булайык, һәм күрешергә язсын. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Агафуровлар каберлеге мәдәни мирас объектына кергән. Трос алып, бу зиратларны ничектер күшерергә, яки үзгәртергә хәзер инде ярамый. Аны закон саклый. Кырым татарлары тарихының 3-нче тома дөнья күрде. Бу там байлап тора, монда мәдәниятка зур роль бирелә. Анда кырым татарларының орта гасыр музыкасы да бар, архитектурасы да бар. Оренбурлылар татар телен укыту мәсьәләсендә сынатмый. Олай дәресләрдән соң, дәресләрдә Ләлә Вагизовна миңа бик күп вакыт бирә иде. Зум аша бик күп әзерләндек. Дәвам итәбез. Екатеринбургтагы Агафуровлар каберлеге рәсми рәвештә мәдәни мирас объектына кертелгән. Зират эчендәге һәйкәлне мәдәни мирас буларак таныту, борынгы мөселман зиратны саклап калу юнәлешендә зур адым ди җирле татарлар. Теманы киләсе сюжетта дәвам итәбез. Екатеринбургтагы татар зиратында инде җирләмиләр, шуңа да аны кар каплап киткән. Без исә җәй көннәрендә төшерелгән кадрларны тәкъдим итәбез. Мондагы беренче җирләүләр 1880-нче елларга карый, ә соңгысы инде 50 ел элек. 1993-нче елда татар яшьләре тәкъдиме буенча монда чистарту эшләре, өмәләр уздыра башлыйлар. В большинстве плит написано аяты Корана. Наши предки были религиозными людьми. Были вот, татаро-башкирское кладбище считается религиозными людьми, раз они такое большое значение уделяли там аяты Корана и так далее. Екатеринбургтагы мөселман зиратын саклау өчен эшмәкәр Али Хабибуллин җитәкли. Зиратны дистә елларда баскан агачларны кисү өчен түккән көч тә, акча да бихисап. Бөек Ватан сугышы елларында Екатеринбург госпитальләрендә һәлак булган 53 совет сугышчысының каберләрен торгызу да аның гамәле. Бу урында бөек җиңүнең 75 еллыгына һәйкәл торгызылды. Один бы я, конечно, здесь ничего не сделал. Огромное спасибо всем тем, кто принимал в течение практически всего этого года участие в наших субботниках. Мы делаем все для того, чтобы это кладбище сохранилось, чтобы те могилы, которые имеют историческую, культурную ценность, им придать статус объектов культурного наследия. Мы над этим параллельно работаем. Бүген инде 2022 ел башында мәдәни мирасыбыз танылды. Агафуровлар гаиләсе җирләнгән урын да сугышчылар һәйкәледә. Менә бу мемориалга шундый статус бирелү, бу зиратны саклап калуның бер адымы һәм дәүләт тарафыннан ул инде нидер гарантия дигән сүз. Шуңа күрә без үзебезнең яктан бик рәхмәтлебез һәм киләчәктә гомумән бу зиратка гомумән мемориал комплексы дигән статус бирү турында сүз алып бара башладык. Андый мисаллар Екатеринбургта бар. Һәм әгәр дә бу зиратны шундый статуска күчерсәк, ул инде гомумән бу территорияны безнең хәтеребезне, мирасыбызны саклап калу дигән сүз. Мөселман зиратын саклап калу эшләре әле төгәлләнмәгән. Уралбаш каласы җитәкчелеге данлыклы сәүдәгәр Агафуровлар исеме татарлар өчен генә кадерле түгеллеген аңлар дип ышанасы килә. Бу мирас тарихны белүче һәм яратучы һәр кеше өчен кадерле.
Лейсана Садырдинова, Альфия Габдышева, Татарлар, Екатеринбург. Қырым татарлары тарихының 5 томлығының 3-ші томы дүния көрді. Ол Қырым ханлығы шырына бағышланған. Әлігі китап Қозан һәм Қырым тарихшылары білен бірлікте әзірленген. Шуңа көрә бұл қызметіні Қозанда тарих институтында тәғдім еттілер. Ұртақ тарих һәм ұртақ ілімтелер. Ойзат Шеймарданы видео язмасында. Работа была действительно очень непростая. Қырым ханлығы турындағы китапны Қазанның Мәржәни есіміндегі тарих институты һәм аның Қырымдағы фәнни үзәге ғалимләре язған, яғни Қазан Қырым татарларының ортақ хызмәте. 1065 битлік китап академик басма, ол 1000 данада басылған, аны язарға ғына да 3 жыл уақыт кеткен. Всего в работе приняло участие 48 авторов. Это прежде всего, конечно, отечественные историки, ну и зарубежные, если говорить о других странах, это Украина, это Белоруссия, это Турция, это Румыния, это США. Китапта иллюстрациялар ханлық шырында сақланған мирасының түсілі фотолары, қойшандыр шанлы тарих язған, зор территорияларыны біліп тұрған карталар көрсетілген. Қырым ханлығы башқа татар ханлықлары білен шағыштырғанда ең ұзын ғұмырлесі. Қазан ханлығы бір ғасырдан артық қына ешесе, ә Қырым ханлығы 350 ел, 18-ші ғасыр ақырына қадар мүстақил дәулет болып тұра. Шыңа да Қырымнардың мирасы яқшы сақланға, әм бұл татарының ұртақ байлығы дей Татарстан тарихшылары. Бұл та байлық тұра, мұнда мәдәниетке зор рол берілі. Мұнда Қырым татарларының ұртақ ғасыр музыкасы да бар, архитектурасы да бар, мұнда әдәбиет яқшылығына берілген. Мұнда Қырым татарларының ұртақ ғасыр тарихы бик яқшы сақланған. Мәселен, бізде Қазан ханлығы бойынша сен нотаны қойын табасың, олар да бар. Мне, например, очень приятно, что там есть, скажем, отдельные большие разделы по архитектуре ханского времени, да, вот там, скажем, дворцовую архитектуру, ваш полковник слуга писал, М. Давид Зелевинская прекрасную статью по культовой архитектуре написал огромную, с большим количеством иллюстраций. Есть раздел по музыке, есть раздел по образованию, по литературе, по поэзии отдельно. Ғасырлар давамында Қырым ханлығы турында айрыша сияси идеологик қырдағаны пішірату үшін түрлі мифлар ешіп келді. Бұл қызмет шул мифларға қоршы күрешу дей китапның жауаплы сәрқатибі Илья Зайцев. Очень важная тема, связанная с работорговлей, которая была таким, знаете, камнем преткновения на протяжении долгих десятилетия, даже я бы сказал, в советской историографии, и в российской историографии, и в имперского периода. Мы сознательно пошли на то, чтобы она была написана двумя авторами, крымским и московским, с тем, чтобы показать эту проблему с двух сторон, да, чтобы объективно ее осветить. Мне кажется, это удалось. Белгілі, бұл там таким шерек яқтарды бар. Мәселен, мен ойырым ектебар еттім, анда Қырым ханлығының ұлы орда білім мәселеттері язылмаған. Ноғайлар білен бар, Астрахан білен, Қазан білен бар, ұлы орда білен жоқ. Әшінліқті 1502 жылында Қырым ханы Меңлі Гәрей ұлы орданы жеңіп, бүтін халқын алып кетті Қырымға. Әм шоңа Қырым татарлығы этногенезінде ұлы орда татарлары зор рөл ойнағандар. Қызайша қашымда бұл сюжет түсіп қалу себеплі олай бір бек көрмеске мүмкін, һәм ол Қырым татарлығының этногенезін Қырым татарларының тарихы бойынша барлығы 5 томлық дүния көрешек. 1-2 том бұрынғы заманнан Алтын Ордаға қадарғы шырға бағышлана. 4-ші том Россия империясы дәуіріне. Һәм 5-шісі 20-ші ғасырға. Қырым татарларының ең қатлаулы фажиғалы шырына. 1944 жылға Қырым татарлары сүргініне. Сюжет депортации мая 1944 года, судьбы народа изгнанника, потому что мы не обладаем даже, казалось бы, такой общеизвестной вещью, как точная цифра количества депортированных и количества погибших, ну, вот, в процессе депортации и в первый год, ну, и после депортации. Шуңа да узан ғасыр тарихын язу қатлаулы болашақ деп алдан кесетелер. Шул уақытта бірінші том бұрынғы шырда сұраулар тудырырға мүмкін. Қазан тарихшылары Қырымның бұрынғы тарихын грекларға бейлеп түгіл, ә түркілерге, қыпшақларға негізденіп язарға кеңеш етті. Ойзат Шаймарданов, Татарлар, Қазан. Қазанда узған татар тілінен һәм әдебиятынан түбегара олимпиадада Оренбург өлкәсеннән барлығы 7 мәктәптән 10 оқушы қатнашқан. Әлбәттә, араларында жеңүшеләре дә бар. Татар тілін оқытуда үз қибласын соқлап қала алған мәктәпләр һәм оқушылар хақында Фирүзә Әбсәләмова сөйләр.
Гомумен алганда мин Казанда яңа дуслар таптым. Бізді театрларға алып бардылар. Мин бик шат. Абылары минем түрлі елларда жеңіп алған грамоталарым хам дипломнарым. Қазанда ұзған Тыбакар Олимпиадада 9-шы сыныфлар арасында татар тілінен жүңіші деп Әсәкәй районының Иске Мөмин мәктәбі оқушысы Мәриям Садыкова танылды. Бұ кішкене Иске Мөмин ауылы оқу йыртында мәктәп яшындағы 26 бала бар, һәм аларға білім беруші 11 оқытушы хызмәт қоя. Татар тілі оқытушысы Рауля Садыкова да ике айлык кына Оренбург жерлегендә татар мәгарифе көннәре кысаларында Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан бүләкләнде. Татар тілі оқытушысы минем әнием. Шуңа күрә без идә буш вакытта эшләмә материаллар белән эшләдек. Чөнки олимпиадада мәктәп программасы буенча гына биремнәр бирермен. Минем өчен әдәбиятны эшләргә кыенрак булды, чөнки біздің мәктәпте бір ғана сағат әдәбиет. Әзірке мәктәбінің татар тілі һәм әдәбиеті оқытушысы Гүлнара Таминдарованың оқушылары Қазандағы ярышларда елдағыша жеңушілер. Оқытушылары Гүлнара Таминдарова өзі де Қазанда білім ала. Сәнғәт сөзі турындағы шығыр бәйгісіндә ике гран-приға лайық болушыларның бірсі Әзірке мәктәбінен Камила Нигматуллина болды. Бәйгедә мин Муса Җәлилнең Күлмәк шығырын оқыдым. Жырлый-жырлый дилбер күлмәк тегә, кулларында көмеш инәсе. Жырлар түгел җиллә җитә алмас, ерак җирдә күлмәк иясе. Кулы йөгерә ефәк сотем булып, тирән сагыш уйшан йөзендә. Ефәк шигеш булып ятып кала, ерак сыры инә эзендә. Шулай ук Оренбург җирлегендә узган татар мәгарифе көннәре кысаларында мактаулы остаз, мактау билгесе белән яш педагогларга һөнәри яктан ярдәм итүләре, шәхси казанышлары өчен татар Каргалысы мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы Хафиза Яхфарова бүләкләнде. Инде Казанда узган татар теле буенча олимпиадада аның оқучысы Элеонора Рахматуллина призер була. Элеонора 9-нчы сыйныф оқучысы. Әлеге бәйгедә беренче тапкыр катнаша. Олимпиадаларга, бәйгеләргә мине Хавиза Гундинны әзерли. Ул безгә мәктәптә татар телен өйрәтә. Без бит татар Каргалавыннан яшибез, әмма елдан-елга татар теле әзерәк була башлады. Шул өчен без дәресләрдән соң аның белән бергә әзерләнәбез. Элеонор шулай ук район өлкә шигырь бәйгеләрендә, Татарстанда узган Җәлил укуларында даими җиңүләр яулый. Муса Җәлилнең мәбит дәфтәрендә язылган әсәрләрен, шигырьләрен сөйләргә тиеш булган идек. Ансы инде миңа җиңел бирелде, чөнки мин киләсе ике елларның Җәлил укуларында катнашкан идем. Анда халыкара бәйгесендә катнашып, финалга Казанга итеп урыннар да алган идем. Татар гаиләсе Рифат белән Эльвира Рахматуллиннар гаиләсендә ике кыз үсә. Әниләре Эльвира тегүче. Төрле татар бәйгеләрендә катнашу өчен кызларына милли күлмәкләр тегә. 3-нче сыныфта укучы кеше кызлары Алия да апасыннан калышмый. Төрле бәйгеләрдә катнашып, җиңүләргә алый. Кыз авырды, тәне ут шикелле. Сулып-сулып, тибә йөрәге. Лажист калды доктор, аурукска. Бер дару да файда бирмәде. Яткан чакта авыру төшендә. Авыр тешләр белән саташып, ачылды да ишек. Юл кеменен кайтып керде кызның атасы. Татарстан белән Шиктәш Абдуллина районының Чаганлы мәктәбе укучылары татар теле һәм әдәбиятыннан үткәрелгән төбәк республика олимпиадаларында куандыра. Чаганлы мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы Зинфира Сайфуллинның ике укучысы бу юлы да татар теле һәм әдәбиятыннан призерлар булды. Призерлар арасында Иске Кытлымәт мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы Гөлчәчәк Сәлимовның ике укучысы бар иде. Олар шулай ук район, өлкә, төбәк ара бәйгеләрендә беренчеләр. Оренбургның 38-нче санлы урта мәктәбе өлкәдә татар телен тирәнтен өйрәнүче бердәнбер шәһәр мәктәбе булып кала. Ләйлә Языкбаева 20 елдан артык педагогик стажы булган татар теле укытучысы. Бу юлы да аның укучысы Илнар Узякова олимпиадада призер. Атнасына без 1-2-3 мәртәбә калай дәресләрдән соң, дәресләрдә Ләйлә Вагизовна миңа бик күп вакыт бирә иде. Зум аша бик күп әзерләндек иде дә, каникулларда бик күп әзерләндек. Татар телен укыту мәсьәләсендә үз кыбласын саклый алган бу мәктәпләр һәм аларның укытучылары барысы да Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан шәхси казанышлары өчен бүләкләнүчеләр.
Апрельде Қозанда узашақ Халығар Олимпиадада әлігі оқушыларға оңышылар тіліп қалабыз. Оренбург өлкәсінен Фирузе Абсалямова, татарлар. Бүгінгі сізнің білен сау болашабыз. Топшыру ұбызны Лена Шағыржан шығыр юллары білен түгәлейбіз. Әй син тілім, туған тілім, томыр тілім, жир астыннан тарих сірін, тобар тілім. Она тілі бізні қадірлеп, соқлап ешек. Сау болығыз.